Сәлем, дуслар! Мин Шаян рәссам. Минем өстәл өстендә нәрсәләр күрәсез? Дөрес, ак кагаз. Ә бу нәрсә? Яшылап уйлап карагыз әле. Дөрес, кара маркер. Ә бу нәрсә? Алар сезнең өйдә дә бардыр. Дөрес, бу төсле карандашлар. Һәм булар барысы да безгә рәсем ясау өчен кирәк. Нинди рәсем ясарбыз икән дисезме? Очрашу башында кем укырга өлгерде? Бик дөрес. Бүген без сыер рәсеме ясыйбыз. Сыер сурәтен ясау авыр түгел. Минем арттан кабатлагыз. Артта калмагыз. Башта сыерның башын ясыйбыз. Менә шундый түгәрәк һәм ике сызык сызабыз. Сызыклар арасына маңгай чәч ясыйбыз. Сыерның зур, матур мөгезе дә бар бит әле. Аларны да ясап куйык. Өлгердегезме, балалар? Бик яхшы. Хәзер гәүдәсенә күчәбез. Менә шундый түгәрәк ясап куйык. Булдырдыгызмы? Хәзер аяк ясыйбыз. Аяк менә шундый ысул белән ясала. Кырыйдагы аяклар озынрак, ә уртадан күренгәннәре бераз кыскарак. 1, 2, 3, 4 аяк. Һәм һәрберсенә тояк ясыйбыз. Бик шәп килеп чыга. Чебеннәрдән сакланыр өчен сыерга озын кайрак кирәк булачак. Менә шулай. Минем арттан кабатлагыз. Кайрак өчен мин щук ясадым. Чебеннәр инде аңа хәзер куркыныч түгел. Күзләрен ясыйбыз. Күз уртасына кара нокта ясап куйык. Кирфекле сыерыбыз сикемле булып күренәчәк. Мөгез астына кылак ясыйбыз. Кылагын ясау да бик җиңел. Безнең сыер көтүдәге иң ягымлы сыер. Шуңа күрә ул һәр вакыт елмая. Ә хәзер гәүдәсенә бизәкләр төшерәбез. Күп сыерлар бер-берсенә охшаса да, бизәкләре белән аерылып торалар. Менә шулай. Булдырдык. Хәзер инде сыерны буясак та була. Безнең сыер күңелле төстә булсын әле. Аның өчен мин кызгылт сары карандаш алам. Һәм башын буйбыз. Сыер бик файдалы хайван. Сыер сөтеннән каймак, эремчек, сыр, катык һәм башка ризыклар ясыйлар. Сөтне камыр ризыкларын әзерләгәндә дә кушалар. Элек авылда һәрбер йортта сыер тоталар иде. Күбесенчә сыерлар аклы, каралы. Ләкин безнең сыер төрле төсләрдә булачак. Буяп бетердегезме? Инде аякларын да буяп куйык. Кулакларны һәм койрыгын буйбыз. Ә гәүдәсендәге тапларны без башка төскә буярбыз. Кыңгыр төсле карандаш алыйк әле. Ашыкмыйча гына пөхтә итеп буягыз. Менә шулай. Бик яхшы. Маңгай өчен һәм койрык өчен шәмәхә төскә буйбыз. Нишләп андый төскә буйсың дисезме? Мен бит Шаян рәссам. Сыер да шаян булып чыксын әле. Искиткеч. Ә мөгезен нинди төскә буйык икән? Әйдәгез сары төскә буяп карыйк. Сары карандаш белән башта мөгезен, аннан танавы белән авызын буяп куябыз. Менә нинди матур сыер барлыкка килде безнең дусларым. Аның сөте дә төсле булыр микән? Шаярам. Тыякларын буйбыз хәзер. Моның өчен зәңгәр карандаш алыйк. Безнең
төсле сыер шулай итеп әзер. Афәрин, дуслар. Чыннан да бик шаян сыер булып чыкты бит әле. Аны тагын да шатландыру өчен без аңа хәзер чәчәк бүләк итик. Сыер бит чәчәк ашарга ярата. Ә чәчәкне яшел һәм кызгылт сары карандаш белән буйыбыз. Яшел төскә яфракны буйыбыз, кызгылт сары төскә чәчәкне. Гомумән, сыерлар бит алар күбрәк чирәм ашыйлар. Ул аларның төп азыгы, шуңа тизрәк чирәм ясарга кирәк. Кара маркер белән менә шундый дулкынлы сызыклар сызабыз. Яшел төскә буягач, шушы сызыклар чирәмгә әйләнә дә инде. Сез минем арттан калмыйсыздыр дип өметләнәм. Чирәмне буярга яшел төсне сайладыгызмы? Бик матур төс сайлагансыз. Чирәм нинди генә төстә булса да, аңа кояш яктысы кирәк булуын онытмыйк. Өскә почмакка кояш ясап куябыз. Кояш гадәттәгечә сары төстә була. Әллә инде башка төскә буйыкмы? Ярар, әлегә сары карандаш сайлыйк. Кояш та бик матур, ә болытларны без зәңгәр төскә буярбыз. Менә нинди безнең кызыклы шаян рәсем килеп чыкты. Минем белән тырышканыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Мин шаян рәссам, сезнең белән сау булашам.